Милена минем мөлейим жараткан кызым. Ауылдашым. Крешинчелик зур Миленада. Крешиннин бүтүн сыйфатын биле ул. Үздері кичкенеден ук шушунда жүрүп үстілер алар. Әбилерinin жырларын тыңлап үстілер алар. Жаны белән Крешин кызы. Мин жиңешегине жанам. Интертатның итәгатьле, ипле, инсафлы, ихлас кызы ул Милена. Ул Татар-информның татар редакциясендә CNN белгечтә, журналистта, креатив видеороликлар авторы да. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы хезмәткәренең шушындый республика бәйгесендә катнашуы безнең өчен бик зур горурлык. Миленага уңышлар телибез һәм без аның өчен җан атабыз. Лайыклы, чөнки мин инде Миленаны балачактан бирле беләм. Без авылдашлар, шулай ук без берничә ел коллегалар булып та эшләдек. Милена ул чын мәгънәсендә чын Крешин гаиләсендә үскән кыз. Мин аны хәтерлим, ул менә балачактан Крешин киемнәре киеп, төрле бәйрәмнәрдә, авылдагы бәйрәмнәрдә, шулай конкурсларда катнашып үскән кыз. Һәм инде быелгысы Крешин шибәре конкурсында ул чыннан да иң лайыклы кыз. Үзендә булган моторлык һәм таланттан тыш, ул туган телен, Крешиннәрнең мәдәнияте һәм тарихы турында белемнәрен тирәннән белә. Һәм иң мөһиме, гомере буе Крешиннәрнең халык мәдәниятен саклауга багышлаган иҗади Крешин гаиләсендә туып үскән. Минемчә, ул Крешин шибәре миссиясын үтәп, безнең халыкны лайыклы тәкъдим итәчәк. Назлы карашларың белән зинһар сөеп карама. Барыр идем яннарыңа, утқын бар бит арада. Әйе, безнең Милена ул назлы карашлы, нурлы йөзле, үзе нәфис, үзе саф. Ул кайткан вакытта урамнардан узганда, мин үземнең яшьлегемне искә төшерәм. Аңа кызыгып карап торам. Акыллы. Но шул ук вакытта бик үҗәт тә малай. Үҗәт, үз сүзле һәм шушы үҗәтлеге, үз сүзлеге аңа бу конкурста җиңәргә ярдәм итәр дип уйлыйм. Ялтырат буйлары, Крешин авыллары, эшкә батыр, төскә матур